Исәнмесез, хәерле көннәр. Sizin bilen söyleşinin birinci sorunu akşam meselesinden başlıyor. Yıl başında yanılgı kilip eriştik, şehir tiyatrlarına yardım göstermek mümkün iken, hem siz bu meselede parlament tınavlarında çıkış yasansız Moskov'da burada söyleştik. Şundan da yıl başının en zor yanılığı buldu bu bizim için. Дөресрәк әйткәндә, 2016 елның декабрендә бу хәбәрләр килеп ирешә башлады. Шуннан соң шалтыраттылар, әйттеләр, сезгә чыгыш ясарга кирәк, сезнең тәҗрибә буенча, Татарстан театрларының тәҗрибәсе. Безнең Татарстанда 6 кече шәһәрләр театры бар. Алар барысы да республика театрлары. Кече шәһәр дип йөртелә бит инде ул 300 меңнән халкы кимрәк булган шәһәр. Менә без дә шунда керәбез. Шуннан да Дәүләт Думасында без Татарстаннан тулы делегация, 6 кеше катнаштык без анда. Безнең мәдәният министры Айрат Миңнеханов Сибгатуллин үзе җитәкләде делегацияны. Һәм миңа менә шунда чыгыш ясау хукукы димме, бурычы диммесең инде барысын да шулай дип кабул иттем. Үзебезнең театр турында гына сөйләү түгел, бөтен менә театрларыбызның нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен иң беренче чиратта мин инде булай дип сөйләдем. Безнең театрлар бик актив театрлар. Аларны үзләренең ниндидер яңалыкка омтылышлары белән, халыкка хезмәт күрсәтүләре белән, яңадан яңа спектакльләр күрсәтүләре белән аерылып торалар, яңа проектлар эшлиләр дип сөйләгәннән соң, әлбәттә булган сорауларга, ниндидер проблемаларга тукталмыйча мөмкин булмады. Һәм шуннан соң ул проблемалар күбесенчә алар инде безнең кайтып кала яңа спектакльләр чыгару өчен кирәк булган акчалар. Менә шунда безнең ихтыяҗыбыз, безнең декорацияләр безгә, костюмнарыбызга, реквизитка, гонорарларга, берсеннән-берсе талантлы режиссерлар чакыру өчен, сценографлар чакыру өчен, сүз дә юк, белгечләр чакыру өчен акча кирәк бит инде, үзегез беләсез. Менә шул турда әлбәттә булды минем чыгышым, һәм ул аңлашылгандыр дип уйлыйм. Анда Бердәм Россия партиясе инициативасы дип бит инде бу Бердәм Россия партиясының җитәкчеләре һәм безнең Россия мәдәният министры үзе катнашты, Мединский, аның урынбасары Журавский, һәм безнең депутатларыбыз, Татарстан депутатлары Илдар Гыйльметдинов, аннан соң менә Альфия Кагогина, алар безне каршы алдылар. Без башта Говорухинда очрашуда булдык. Менә шундый ниндидер бер рухлану дип әйтик микән инде. Безнең турда кайгырталар икән, безнең турда кемдер безгә кемдер нидер ярдәм күрсәтергә җыена дип без бик канатланып кайттык. Аннан алга таба көтәбез инде менә ничек булыр. Аннан соң без аны беләбез, шулай ук Евгений Миронов инициативасы икән. Без бит инде Әлмәт театры кече шәһәрләр, кече шәһәрләр театрлары фестивальләрендә 4 тапкыр катнаштык. 14нче елда Гран-при алдык Ромео и Джульетта спектакле белән. Шуңа күрә анда инде безне беләләр. Теге Мәхмүтов Хөсәен әйтмешли, монда безне беләләр дип әйтәсе килә инде. Менә шул булды. Statistik məlumatlar bilan yılға күп спектакль шығарасыз. Аларны нинди мөмкинлекләр белән шығарасыз? Спектакльләр стационарда күпме уйнала, гастрольләргә күпме чыгасыз? Менә шуны кыскача. Сүз дә юк, менә кече шәһәр дип башлаганмын икән. Әлбәттә мин үземнең Әлмәтемне кече шәһәр дип бәялисем килми, ул безнең нефтчеләр башкаласы бит инде. Ул көннән-көн үсә, матурлана. Безнең инде сүз дә юк, нефтчеләрнең штаб-квартирасы монда булганлыктан да без аны беләбез. Аннан соң безнең менә Татнефтьнең генераль директоры Наил Фатович Маганов белән соңгы 3 айда гына да 2 тапкыр очраштык. 2 сәгать сөйләшүләр. Ул шул кадәрле мәдәнияткә булышлык итү генә түгел, ул аны үзенең шәхси эше итеп карый хәзер. Картиналар галереясы төзү дисеңме, яңа гына ниндидер менә фәнни-техник музей ачу дисеңме. Аның планнары ул искиткеч, мен аны тыңлап, авызымны ачып утырдым. Ул очрашуларда безгә ни кагылышы бар? Беренчедән узган еллык Әлмәттә мәдәни мөхит программасы проекты эшли башлады. Без анда бик актив катнаштык. Безгә аның өчен бүләк тә бирделәр, сүз дә юк. Аннары анда хыял бар, урам театр оештыру Әлмәттә. Менә урам сәнгате дип әйтик инде, халыкны җәлеп итү өчен искиткеч кызыклы сәнгать. Ул сорауны хәзер өйрәнәбез без. Аны бергәләп менә ничектер гамәлгә кую программасы эшләнә хәзерге вакытта. Үзебезнең театр турында инде әйткәндә, менә Әлмәттә без чыннан да ничек кенә булса да ниндидер статистика бар, халыкның 1% театрга йөри дигән, театр ул элитар сәнгать дигән. Сүз дә юк, ул шулайдыр инде. Шулайдыр. Безнең бөтен теләкләр теге бөтен кешене театрга китерер идек, мөмкин булса, 2-3 сеанс уйнар идек тә, әмма ләкин ниндидер социология дигән фәндә бар бит, әле анысы да бар. Шул
менә шул ихтыяҗдан чыгып дим микән инде үзебезнең без хәзер премьералар сонын арттырдык. Узган сезонда безнең сезон игълан ителде премьералар сезоны дип. Узган сезон түгел, менә узган сезон бит инде октябрь аенда ачылды. Бу сезон бара, дәвам итә. 7-8 премьера чыгаруны бурыч итеп куйдык һәм без инде аның 5-сен чыгарып өлгердек хәзер. Менә 3 чыгармы, 4 чыгармы. Мин кайчакта аптырап та калам, ничек чыгарабыз икән без бу кадерлене дип. Чыннан да ул кирәк, чөнки безнең бер төркем халык, бер өлеш халык, театр яратучы халык карап бетерә дә премьераны кемдер 3 карый инде, кемдер 2 карый, кемдер бер генә карый. Шуңа күрә аларга яңадан яңа әйберләр кирәк, кызыклырак әйберләр кирәк. Аннан соң бер генә төрлелек тә кирәкми. Аның яшьләренә берәү кирәк, балаларына икенче кирәк, өлкән яшьтәгеләрен дә онытырга ярамый. Шуңа күрә без инде менә шулай хәл иттек. Менә шул 8 премьерабызны чыгару дигән әйберне. Каян алабыз? Грантлар бераз гына булыша. Ниндидер кичкенә грант ул менә Россия театр әһелләре берлеге гранты, Россия мәдәният министрлыгы грантында узган ел менә яшь режиссер өчен оныттык. Аннан соң безгә Татарстан театр әһелләре берлеге Фәрит Бикчәнтәев рәис булганнан бирле Аллага шөкер без менә инде 3нче тапкыр грант алдык ки Алжас Жанайдаровның Кибет спектакле менә шул грантка чыгардык. Әзме ул, күпме ул грантлар бик зур булышлык итә. Аннан соң нәрсә дип әйтик? Үзебезнең коллективыбызның менә шул кадәрле тату булып, бердән булып кирәк бит инде менә эшләргә дип энтузиазмда эшләү моментлары да бар. Ул мизгелендә онытырга ярамый. Аннан соң безгә чакырылып китерелгән белгечләрнең дә ничектер шулай туры киләләр, алар безгә теләп киләләр. Без сездә спектакль чыгарыр идек диләр дә, безнең шартларга күнеп эшли башлыйлар ничектер. Ансы да бар, һәр вакытта булмаса да. Нәрсә дип әйтим? Менә эзләнергә кирәк, тырышырга кирәк. Теге акча бирегез дип көтеп утырып кына булмый, үзең эшләмәсәң булмый ул. Ул бит менә булай була. Ниндидер зур чыгымнар тотып чыгарган проект та кайчагында көткән нәтиҗәне бирми. Ә инде ниндидер кичкенә генә суммаларга да ниндидер сәнгать әйбере тудырып була. Мин менә театрда бигрәк тә башкалар өчен мин җавап бирә алмыйм. Менә мин шулай исәплим. Сезнең хәзер үзен аклаган, театрны ошата торган спектакльләрегез бармы? Булды кай спектакльләр? Әгәр дә инде аны халык йөри торган, теге безнең тел белән әйткәндә кассовый дип әйтсәк инде, андыйлар бар. Андый спектакльләр репертуарда мәҗбүрият булырга тиеш. Мин моңарга иманым камил хәзер. Әмма ләкин шул ук вакытта гел алар белән генә репертуарны тутырып булмый юк. Чөнки халык хәзер шул кадәрле таләпчән, шул кадәрле эзләнүчән. Менә әгәр дә зал тутырып килгән халыкның 80%-на ул спектакль ул гадәттәгечә көлдерә торган, ниндидер менә теге без күнеккән ситуацияләр белән эшләнгән спектакль, әмма шулар арасында 1-2 тамашачы килеп, сез бит бернинди яңалык та күрсәтмәдегез безгә. Сез бит булай түгел иде дисәләр, менә ул тамашачыны мин бик нык хөрмәт итәм әйтергә кирәк. Шуңа күрә андый спектакльләребезнең исемен әйтсәк, менә Кызлар килде авылга спектакль, Илдар абый Хәйруллин куйган иде, Наил Гайтбайтның. Ул комедия, ул үзе спектакль-концерт, ул рәхәтләнеп, җырлап бара, җырлап карала. Инде ул репертуарда 2009 елдан бирле бара, без әле һаман халыкны югалтмыйбыз ул тамашага. Аннан соң әйтергә кирәк, менә Диләфрүзгә 4 кияү, нишләтәсең, Туфан абый, Диләфрүз, үлмәс Диләфрүз, аңа мәңге халык булачак һәм киләчәк, әйтергә кирәк. Ул спектакльләр бар инде, сүздә юк. Аннан соң безнең репертуарда урын алган театраль тамашалар бар. Ул концерт жанрында эшләнә, әмма ул театраль концерт. Бик ярата халык. Менә без Казан гастрольләрендә дә аны калдырмыйбыз инде. Икенче тапкыр киләбез. Шул инде хәзер яңасын эшләп тәкъдим итәбез. Бар инде бар. Аннан соң нәрсә сөендерә, балалар өчен аерым афиша хәзер бар. Моннан 10 ел элек мондый хәл турында хыялланадыр гына әле без. Ә хәзер быел каникулларда, яңа ел булсынмы, язгы каникуллармы, ата-аналар балаларын җитәкләп театрга килә. Мине иң сөендергән шушы әйбер. Барыбер дөнья үзгәрә. Бер уртача чыгарган спектакль, уртача бәясен алсак, күпме уйнарга тиеш ул үзен ашату өчен. Күпме гастрольләр бар, стационарда уйнарга, күпме халык карарга тиеш аны. Сүздә юк, менә ул халык йөри торган, үзе кассага теләп килеп билет алып, зал утырып йөри торган спектакльләр үзләренең чыгымнарын тиз каплыйлар. Аларның чыгымнары да күп булмый әле. Безнең иң күп чыгымлы спектакльләребез зур күләмле әсәрләр, 25-30 артист. Аларның бөтенесенең аягына да кирәк, өстенә дә кирәк, бигрәк тә классика.
татар классикасын чыгару өчен бик күп акча кирәк, анда шәш тә кирәк, анда мыек та кирәк, сакал да кирәк, барысына натураль да кирәк. Шуңа күрә анда ул спектакльләр мин уйлыйм бер 5 ел барырга тиеш репертуарда, шунсыз ул үзен аклый алмый дип. Кайбер җиңел спектакльләр безне, җиңел жанрдагы спектакльләр безне 1 ел эшләнсәк, без аның шөгылен инде кайтарабыз. Хәтта кимрәктәдер. Спектакльләрне драматургия мәсьәләсе бар. Әйеме? Авырткан мәсьәлә. Ул сезнең ничек хәл итәсез? Каян табасыз? Менә быелгы ел азагында булган яңа татар пьесасы сезгә нидер азык бирдеме? Карадыгызмы инде аның җиңгән спектакльләрен, җиңгән пьесаларны? Әлбәттә, сүз дә юк. Драматургия мәсьәләсе инде дөрес әйтәсез. Ул аны күпме генә сөйләсәк тә, ул һаман шулай кала бирә димим инде. Ниндидер адымнар ясала, ләкин ул адымнар безне канәгатьләндерә алмый. Чөнки театр үзе ничектер алгарак китә һәм китәргә дә тиеш. Театр бит тамашачыдан күпмегәдер алда барырга тиеш. Шуңа күрә драматургия һаман әле безне канәгатьләндерә дип әйтә алмыйм. Яңа татар пьесасы әлдә ярышу булды әле. Әлдә ярышу конкурс булды. Алай булмаса белмим, ничек булырга икән хәлләр. Ничек булса да ул бар. Ул уздырылып килә. Моның өчен бик зур рәхмәт әлбәттә оештыручыларга, Камал театрына мин бик рәхмәтле. Гомумән Камал театрына мин. Гомумән ансы инде аерым мәсьәлә, аерым сүз. Камал театры дип сөйләгәндә минем күңелем яктырып киткән кебек була, ничектер шулай. Быелгы көттек без, нәтиҗәләрне көттек. Беренче урынны алган пьесаларны укып чыктык, калганнарына кызганычка каршы әле вакыт җитмәдек, өлгермәдек. Исемнәрен беләбез, җисемнәрен әлегә юк. Укыдык без Илгизнең Борһан йортын, сүздә юк укыдык. Менә режиссер белән киңәштек, әдәби бүлек мөдире белән киңәштек тә. Теш үтмәсрәк дибез, чөнки безнең анда уйнарлык ир-егет урта булган артистлар кирәк анда менә дигән. Шуңа күрә әлегә аны читкәрәк алып куйдык, һәм ләкин йөрәккә керде инде ул әсәр. Андан соң менә минем үземә шәхсән бик ошады Җәүдәт белән Зөбәрҗәт. Шундый романтик рух. Андан соң мин үзем тарихчы буларак ниндидер менә шулай теге 100 еллык булган вакыйгалар бит инде анда. Шуңа күрә ниндидер безнең татар тарихын, гасыр башы бик теге романтик чор бит инде ул безнең өчен. Ниндидер төсмерләр тапкан Илгиз. Шуңа күрә ничектер нәрсәдер күз салып куйдык без улай бергә дип әйтик инде. Әле менә әлегә укыганнары шушылар, әлегә ошаганнары шулай. Тагын бер мәсьәлә, ул кайбер театрларның авырткан урынында алар без тәрҗемә әсәре бик әз куябыз бит дип акланалар да хәтта кайбер режиссерлар. Чөнки тәрҗемә күп куела дигән гаепләү бар. Минемчә ул мин аны дөрес дип тә тапмыйм, ләкин шундый сүз бар. Сез миңа калса тәрҗемәне аз куймыйсыз, ләкин ул сезнең ничектер репертуарга җайлы гына кирип бара. Монда эш нәрсәдә? Әллә тәрҗемәнең сыйфаты булмыймы кайбер театрларда? Әллә сез аны уже татар менталитетына туры килгәнен сөйли беләсезме? Ничек сөйлисез тәрҗемә әсәрләрен? Менә сорауда җавап яңгырады минем өчен. Һәм булай, һәм тегеләй. Әмма ләкин бер генә нәрсәдә ниндидер башка төрлерәк минем фикерем. Сүз дә юк. Ниндидер гаепләүләр ул безгә дә барды, барачак. Мин ул гаепләүчеләрне аңладым һәм акладым кебек. Чөнки ул кешеләрнең йөрәге урта. Аларның йөрәге урта. Ни өчен безнең менә татарның үзенеке шул дәрәҗәдә түгел икән дип. Алар аны уйлыйлар, менә театр аны шулай җиткерсен ки, режиссер шулай итеп бирсен, минем әсәрем бәлки ул камиллек түгелдер әле, әмма ләкин син бит режиссер, сез бит театр, сез бит артистлар, сез аны шундый итеп эшләгез ки, мин дә сөенермен дигән әйбер ята анда. Анда шулай ук авырту ята, йөрәге авырту ята анда. Нигә мине куймыйсыз дигән амбиция дип уйламыйм мин, һәрхәлдә минем шулай. Мин ул төрдә баштарак мин ул кешеләрне үзем үк гаепли башлыйм, нигә шулай әйтә? Сез безнең театр ишегендә йозак тормый бит, безнең бит менә 30 спектакльдән торган репертуарыбыз бар. Ничек инде ул дия идек, языгыз яхшы әсәр. Хәзер әйтәм мин, языгыз яхшы әсәр, без бит сездән көтәбез дип. Ул бәхәс мәңге барачак микән инде? Мин бәлки шулайдыр ул. Нәрсә дип әйтим? Тәрҗемә әсәрләренә алганда чыннан да менә Брехтка тотындык. Безнең репертуарда 2 Брехт бар, сез аны беләсез. Бигрәк тә менә туй спектакле Брехтның. Ул ничектер менә безнең татар туе барамын инде сәхнәдә. Бүгенге көнмен инде ул. Үзебез дә шулай дип уйлап торабыз, көләбез, кайчагында җылыйбыз дип әйтик инде. Ничектер шулай ятты ул безгә. Аннан соң аны куйган режиссер Искәндәр Сакаев, ул шулай ук ничектер шулай дибрәк дип әйтик микән инде башладык. Шулай ук менталитетны белә инде ул бит татар кешесе.
Анарысын Ромео Джульетта инде ул мәңгелек үлмәс әйбер. Менә хәзер күздән кичереп утырам, нәрсәләр барсын ул безнең тәрҗемә әсәре. Готсының Болан патшаны куйдык. Болан патша Камал театрында да кайчандыр куелган әсәр ул. Онда да мәкер, явызлык безнең милләткә чит әйберләр түгел алар берсе дә. Шуңа күрә гомум кешелек кыйммәтләре алар һәр вакыт булалар. Мин шулай уйлыйм. Тәрҗемәнең сыйфаты да бар инде. Сыйфатлы булганда сүз дә юк. Менә хәзер генә иң соңгы әсәребез безнең Ярослава Пулинович. Бу бит инде яңа драматург, Россиядә бик күп куела торган драматург. Ул аның үзен шәхсән беләбез, без фестивальләрдә очрашабыз аның белән. Камал театрына һөнәр фестиваленә килдек, алып килдек бу спектакльне. Безнең бит инде анда рус костюмнары белән хор чыга бит инде. Бездән шок катып, хәтта артистлар сорый башладылар. Нигә сез русча уйныйсызмы диделәр. Спектакль беткән килеп, гел фикерләрен белдерәләр, шул кадәрле эмоциялар. Ой, шул кадәрле булган бу. Моны гел татарча кебек итеп карадык без, шул кадәрле менталлеккә туры килә дип. Менә Илгиз Зәниев постановкасында ул. Монда барыбызныкы да бар, тәрҗемә сыйфаты да бар, режиссерның эшләве дә бар, артистларның мөнәсәбәте бар, монда барсы да. Var, hem hemen icad işleri bilen idare ettim, nişi bu, onun ne gibi şerikleri var, hem onların nişi külep joylap turalasız. Менә труппа дигәннән 12 ел элек эшли башладым мин бу театрда. 26 артист бар иде. Хәзер 42. Икесе декретта утыручылар белән штаттан артып китте инде хәзер. Ишисең, кызлар киләләр, күпмедер эшлиләр дә, кияүгә чыгалар. Безнең әлбәттә кызлар артисткаларга сорау бик зур, ихтыяҗ зур. Аларны шунда ук эләктереп алалар да, кияүгә алалар да, алар бәби белән өйдә утыралар хәзер. Без инде ярым шаярып. Артистларыбыз күп, Аллага шөкер. Яшьләре 17, менә соңгы 7 елда 17 яшь артист килгән безгә. Алар хәзер труппаның кеше, алар аның энергетикасы, алар аның бүгенгесе һәм киләчәге. Сүз дә юк ветераннарыбызга бары тик баш ию, аларны мөмкин кадәр уйнату, эшләтү. Менә 75 яшьтә Камил абыйга бу сезонда. Ул бит инде гаҗәеп артист, ул бит инде уникум, 50 ел сәхнәдә уйный торган артист бит инде ул. Луиза Порозапалар. Әмма ләкин ни булса да, киләчәк яшьләрдә, сәхнә яшьләрдә алар белән эшләүме? Алар белән эшләү минем дөньям, безнең дөньябыз. Мин кайчагында зарланып куям, ой авыр дим. Ой авыр театр җитәкчесе булып эшләү. Бер генә мизгелгә үземне менә өйдә кухняда утыра торган итеп күз алдына китерәм. Менә иртән торып, шул театрга бармавымны күз алдына китерсәм, гафу итегез, минем бөтен кәефем кырылып, мин алардан башка инде яши алмыйм кебек хәзер. Ничектер шулай алар авыр дип бар инде, төрлесе бар инде. Кем белән җиңел инде ул хәзер эшләү? Язучы белән эшләү җиңелдер микән инде ул, сәнгать кешеләр белән? Укытучылар белән дә бик җиңел түгелдер. Табиблар белән дә шулайрактыр, бигрәк тә безнең заманда. Мин әйтмим аларда гайри табигый дип. Алар белән эшләүнең читенлеге бар, әмма алар белән эшләүнең рәхәтлеген күз алдына китерергә кирәк. Шул. Быел компанияга нәрсә биргән хыялланасыз, нәрсә биргән җыенасыз? Беләсезме, менә кич былтыргы сезонда шулай ел вакыйгасы булып беләсез. Тантана кызыграк булды ул. Без инде худсоветта үткәреп өлгергән идек. Үзебезнең номинацияларыбызны билгеләп тә өлгергән идек. Рольләребезне кичә менә әдәби бүлек мөдире Ләйлә Гөл керде дә. Үзгәрткәннәр бит тантананың положениесын. Без яңа гына алдык аны, без алданрак эшләп куйган идек. Хәзер без җибәрәбез бары тик спектакльнең язмасын. Эксперт советы шуны карый да, шуннан соң үзләре билгеләр икән быел номинацияларны. Мин белмим, безнең бусы бер кызык, безнекеләр белән туры килер микән эксперт советының фикере дигән уй туды башта. Ел вакыйгасы булырдай әсәрләребез. Мин уйлыйм, безнең менә ул Син кайда идең? Земля Эльзида ел вакыйгасы дип исәплим үзем. Һәм әлбәттә Алжас Найдаровның Кибет. Чөнки ул Россиядә гына түгел, Алжас уже килде безгә. Ул бик танылган драматург. Үзе килеп карап, это мировая премьера уже диде. Шуңа күрә дөнья күләм премьера итеп, менә зурлап әйтәм инде безнең. Ике актрисабыз уйнаганда безнең бөтен мөмкинлекләрен, потенциаль мөмкинлекләрен биреп уйный торган артистларыбыз алар. Мин уйлыйм, менә Кибет спектаклен чын мәгънәсендә вакыйга булдыдыр ул дип. Чөнки аның темасы ул шул кадәрле кискен тема, ул бик коточкыч проблемаларга багышлаган әйбер. Әмма ләкин булар юк бүгенге тормышта дип әйтә торган түгел бит.
Шуңа күрә шулай уйлыйм. Соңгы яңалыкларыбыз нәрсә куярга дигән, нәрсә куя башладыгыз, нәрсә соңгы яңалыкларыбызны сөйләсәгез. Соңгы яңалыкларыбыз, без бит инде фестивальщиклар, аннан соң без җыенабыз Будапештка. Европага бару, Европа фестиваленә бару шулай ук хыялда иде. Ул хыялыбыз тормышка ашарга тора, Аллага шөкер. Мин Мәдәният министрлыгына рәхмәт әйтмичә булдыра алмыйм, чөнки алар безне менә шундый ерак фестивальләргә барганда һәр вакыт алар безгә булышлык итәләр. Айрат Минимович үзе булсынмы, Эльвира Рафаэловна булсынмы, барсы да. Шунда ук менә хәзер безнең инде документларыбыз тендерда. Анда инде акча мәсьәләселек дә бая, безгә юлга акча кирәк, самолетка кирәк. Будапештагы Митем фестивале узган ел бит инде беләсез, Нәүрүзгә килгән иде Атила Виднянский, ул алып килде Бич Божий спектаклен, без аны бик яратып, бик зур кызыксыну белән карадык. Һәм Атила Виднянский безнең Гашык Кариб спектаклен сайлап алган үзе карап, без җибәрелгән безнең язмалар буенча инде ул берничә җибәргән идек, ул шуны сайлаган. Һәм без 26 апрельдә ул версия афишага кертелгән шушы Митем фестивале. Аны бик дулкынлану белән көтәбез без Европага баруын. Һәм куя башладык. Әлбәттә, без бер дә тик торырга яратмыйбыз. Яңа елдан ук безгә килде режиссер. Беренче тапкыр эшлибез аның белән, әмма ләкин аның исеме инде яңгырый. Театр дөньясында Башкортстандыкында һәм Татарстандыкында да, ул Татарстанда да эшләде. Минзәлә театрында менә соңгы спектакль куелданың Тутилар комедиясын тәкъдим итте. Без аның белән башладык, Аллага тапшырып, яшь йөрәкләр Фәтхи Бурнаш, татар классиксы. Татар театрының 110 еллыгында исәпкә алу бит инде. Фәтхи Бурнашның киләсе елга булачак 120 еллыгында һәм гомумән классикасыз татар театры тора алмый. Аның бик кызыклы идеяләре бар. Нидер менә шундый фольклорга нигезләнгән әсәр чыгару. 32 артист булачак сәхнәдә, сүз дә юк. Чыгымнар, костюмнар барысы да. Менә хәзер бүгенге көндә режиссер эшли. Казан гастрольләре белән Әйе. Казан гастрольләре, Казан, нурлы Казан, моңлы Казан. Көтәм икән безне Казан дип әйтәсем килә минем. Казан безнең өчен сүз дә юк имтихан инде ул. Без Казанга ни өчен киләбез? 3 ел сайын Әлмәт театры Казанга гастрольгә килә. Казан тамашачысы алдында без бик дулкынланып чыгыш ясыйбыз. Чөнки Казан безнең өчен мәркәз, ул һәр вакыт шулай булачак. Нинди генә тамашачы килсә дә, нинди генә катлау килсә дә, безнең өчен ул Казан тамашачысы иң беренче. Безнең Казанга хөрмәтебез, мәхәббәтебез, ихтирамыбыз тамашачыга иң беренче. Һәм шуңа күрә без инде уйлыйбыз, безне көтеп алырлар һәм килерләр дип ышанабыз. Репертуар сайлаган вакытта гастрольләр репертуарында без менә нәкъ бүген сөйләшкән без төрлелегебезне алып киләбез без. Гел теге чеп-чи татарча гына спектакльләрдә түгел. Татар театрына 110 елда татар театры бездә бит аның бер кисәге бер өлеше нәрсәгә ирешкән? Ул нинди юлда? Дөресме, дөрес түгелме дигән сорауны куймас идем, чөнки нәрсә эшләсәң дә аның дөрес ягы табыла инде. Шуңа күрә без инде бик төрле итеп сайларга тырыштык, бик ерте кеше залга сайларга тырыштык, ул фестиваль форматын. Аннан соң менә теге яңа телгә алган Кибет, Эльза спектакльләрен, Син кайда идең спектаклен, Брехтны да алып киләбез, әле без аны Казанда күрсәтмәдек, Бистә фәрештәсен. Балалар өчен Шүрәле шоу, менә быел тантанага кертелгән иң яхшы балалар спектакле без инде уйлыйбыз, безнең Шүрәле шоу анда туры килер дип уйлыйбыз без. Без анда татар теле, рус телендә Шүрәлене бирәбез, шундый иттереп, шоу стилендә бик ошый ул безнең Әлмәт тамашачысына, Казаннарга да ошар дип балаларын да көтәбез. Инде 3 кич ачылу гастрольләрнең 19 февральдә булачак. Нәкый сәнбәт качаклар спектакле күптән сәхнәдә юк иде бу әсәр. Аны безгә Илгиз куйды һәм ул бу әсәргә шул кадәрле үзенчәлекле итеп якын килде. Ул гел гаҗәеп дәрәҗәдә барып чыкты бу, әйтергә кирәк. Без аны бер генә тапкыр уйныйбыз Казанда, шуңа күрә ачылышта инде монда шундый ниндидер зур җитди әсәр белән килү. Әлбәттә ул комедия жанры. Тамашачы искә төшер дип уйлыйм, өлкән буын тамашачысы ничек барды ул Камал театрында, ул кемнәр уйнады хәтта дип әйтик. Аннарысын без алып киләбез, шулай ук премьерабыз Аяз Гыйләҗев, Аяз абый Гыйләҗевнең юбилее көтәбез без. Бу әсәрнең премьерасы сезон ачылганда булды безнең Әлмәт театрында. Аяз абыйның хатына Кыяпа килде, Мансур Гыйләҗев килде,
Шуңа күрә быел инде менә без аны гастроль программасына әлбәттә керттек, бер сүзсез кар астында кайнар чишмә. Безнең театрда ул 79 елда куелып, мин әле аның ул вакыттагы постановкасын күргән идем. Ондагы артистлар уен хәзер дә күздә тотам. 500 тапкыр уйналган ул вакытта спектакль. Без менә шул сонга барып чыкмакчы булабыз бу куелышта да әйтергә кирәк. Ул чын халыкчан җитди комедия. Һәм инде сүз дә юк, искиткеч күңелле дә, зәвыклы да театраль тамаша концерт белән төгәллибез гастрольләребезне. Зур залда дип әйтәм инде мин. Барлыгы 8 спектакль алып киләбез. Шуңа күрә 19 февральдән 22 февральгә кадәрле. Әгәр дә без Казанлыларның театр сөючеләрен, Казанның кунакларын, республиканы сөендерә алсак, без дә канәгать калыр идек, тамашачы да канәгать калыр иде.